Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы туганнар. Туганнар дип эндәшәм. Икенче атнарәттән сезнең белән булу минем өчен зур вакыйга. Бу атнада да шулай ук матур җырларда кызынып, шәп клипларда йөзәргә әзер булсагыз, TMTV каналыннан аерылмагыз. Яшьлек тавышы тапшыруын башлыйбыз. Бу атнада безне матур җырлар белән бер рәттән матур клиплар көтә. Аларны караган вакытта җырчыларның үзләренә дә күз төшерергә онытмагыз. 11нче баскыч Валерий Назаров. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми ул күрешүләр әди тырыша Барлык кызларга хас булган матур киемнәр, үзенчәлекле образлар сайлауда артта калмый. Клипларында да сыйфат гел беренче урында булырга тиеш. Бу атнада 7нче баскычта урнашкан Лилия Мазитова клибын карап үтик. Соңгы вакытларда ошымда Җәй бит ул киемнәр белән генә шикләнми. Җиләк-җимеш җыю, чүп утау, рәхәтләнеп су коену. Булар барысы да җәй дигән сүзгә керә. Күздән яшьләр килә. Алга таба Илдар Идиатуллин. TMTV каналында барган барлык клиплар һәм тапшырулар бары тик сезнең өчен чыга. Аларны күзәтеп, үзегез дә бәя бирә аласыз. Мин бәя биреп тормыйм, ә клипларны күрсәтәм. Каршы алыгыз, Римма Сафиуллина. Җәй якынлашкан саен студент вакыттагы сессиялар искә төшә башлый. Ул имтиханнарга әзерләнү, ятлау, онытулар, борчулулар. Хәзер сагынып кына искә генә төшерәсе кала. Барлык студентларга уңышлар теләп, алга таба сүзне Радик Галиевка тапшырам. Буны кайчакта ярар.
6-нчы баскычка килеп җиттек. Бу атнада анда безне шибәр җырчы көтеп тора. Димәк, озакка сузмыйча сүзне аңа тапшырырга кирәк. Каршы алыгыз, Эдуарда Магдиева. Оф, тышым сызлый, безнең тешләр сызламый. Алдын клип. Круглый здоровья. Клиплар белән бер рәттән безнең социаль челтәрләргә дә язылырга онытмагыз. ВКонтакте, Telegram сәхифәләре бары тик сезнең өчен эшләп килә. Сез языла торыгыз, ә мин сезне алга таба Илнур Юламановка тапшырам. Матур клиплар дәвам итә. 4-нче баскычка да менеп җиттек. Ә анда бүген Эльвир Габдуллин. Яшь җырчыга бары тик уңышлар теләп, аның клибын карап үтик. Хәзер бераз гына җиддилек кертсәк була. Чөнки беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Хөрмәтле яраткан ТМТV каналын караучы дусларым, каршы алыгыз. Бу атнада 3-нче баскычта Илшат Хамадиев. Беренче баскычка да күп калмый, ләкин аңа кадәр 2-нче позицияны игълан итәргә кирәк. Анда безне бүген Элина исемле кыз көтеп тора. Озак сөйләп тормыйм, сүзне аңа тапшырам. Каршы алыгыз, Элина Нишева. Җиңүчене игълар итер алдыннан барлык клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән мәлләр өчен. Тормыш баскычлары, тормыш баскычлары. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, тыял мине йөрәгемне хисләрем тулы бакты. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Сине көтеп чыгам, озын юлга, тик бураннар гына килә бара. Düşürмикши күңелләрне, яшингел алыга карап, дошманга түгел дуска, булмый кайчакта ярап. Йөрәгем тилерде, нишләтең икәнсең, йоклаган күңелне. Онытмада, сылытмада, ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын.
Балны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Күпме еллар үткәндә, яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгем. Ә хәзер алкышлый башласагыз була. Хөрмәтле телевизор караучы дуслар, каршы алыгыз бу атнаның җиңүчеләре Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Матур гаиләне чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба да бары тик уңышлар телибез. Күпмегенә назлы булсалар да, серебезне җилләр белмәсен. Мин бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Эх,
саубуллашыр вакыт та килеп җитте. Бу атнага шуның белән шул. Сезнең белән мин Алия Ганиева булдым. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Сез яшьлек тавышы тапшыруын карадыгыз. Пока-пока.